Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Шоулыда зур сыйдырышлы пассажир автобусы янғаны, моның сәбәбе нидә һәм зыян күрүчеләр бармы? Севастополь, Яшелүзән, Волгодонск шәһәрләреннән ир-атлар чолыга Россиянең төрле төбәкләреннән хәрби хезмәткә контракт төзү өчен киләләр. Узган елларда шолда зур сыйдырышлы пассажир автобусы яна. Бу хәл көндез Сөембикә һәм Вахитов проспектлары киселешен уранында 45-нче комплекс тукталышында була. Беренчел мәгълүматлар буенча янгын хәрәкәт вакытында килеп чыккан, ул вакытта салонда 8 кеше була. Сыры кара төтен бөркелә, аннары каты шартлау тавышы ишетелә. 26-нчы санлы маршрут автобусы тулысынча ут белән капланган. Әлеге видеоны төшерүче шаһитлар сүзләренчә, транспорт санаулы минутларда янып беткән. Урынга ашыгыч ярдәм машинасы һәм янгын сүндерүчеләр килгән. По прибытию сил и средств набережно-Челнинского гарнизона происходило горение пассажирского автобуса «Нефас». В результате пожара автобус сгорел полностью, погибших и пострадавших нет. Машина йөртүчеләр әйтүенчә, зур сыйдырышлы автобуслар ышанычлы, аларда янгын куркынычсызлыгы системасы каралган. Шофер кабинасында һәм пассажир салонында янгын сүндерүчеләр дә бар. Ну тут есть кнопка, она важна, это должно все сработать, на нее нажимаешь, и этот двигательный отсек заливается сразу пеной. Автоматически? Да. Он и автоматически заливается, если огонь пошел, там тепло пошло, такое открытое. И еще есть принудительная кнопка. Машина йөртүчеләр әйтүенчә, алар көн саен үзләренең транспорт чараларын тикшерә. Әлеге хәлгә карамастан, күп кенә чалларга зур сыйдырышлы автобусларда йөрү тынычрак. Они хорошо ходят и безопасно. Я вот, например, не почувствовала никакого страха о том, что это автобус может что-то случиться. Наоборот, больше надежды, чем на газельке. По дороге даже транспортные, даже межрейсовые горят. Никто же не может застрахован от этого быть. Автобус януның фаразланган сәбәбе транспорт чарасы механизмнарның төзек булмавы. Әлеге факт буенча хәзер тикшерү үткәрелә дип хәбәр иттеләр Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашидова, Артем Колесов, яңалыклар. Севастополь, Яшелүзән, Волгодон шәһәрләреннән ир-атлар чолыга Россиянең төрле шәһәрләреннән һәм төбәкләреннән хәрби хезмәткә контракт төзү өчен киләләр. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда бер тапкыр бирелә торган түләү күләме 2 миллион сумга кадәр тәшкил итә. Бу сумма республикада документларны имзалаучыларга карала. Ләкин ир-атлар алгысызлыкка акча өчен генә түгел, шәхси теләкләрдән чыгып баралар. Тулырак калдагы минутларда. Руслан чолыга Севастопольдан килгән, шәһәрдә ул хәрби хезмәткә контракт төзергә карар кылган. Дуслары һәм танышлары нәкъ менә монда килергә киңәш иткән, шуңа күрә Татарстанга юл тоткан. Туганнарына үзенең карары турында әлегә хәбәр итмәгән. Знаю только сестра плохо отреагировала. Муж ее хорошо отреагировал, поддержал. И все, больше никто не знает. Хотя у нее муж тоже пограничник. Так что он поддержал. Правильно, говорит. Не было бы детей, говорить, я бы с тобой пошел бы. Бүген хәрби хезмәткә контрактны Александр да имзалады. Шуның өчен ул Волгодонстан, Ростов өлкәсеннән килгән. Туган шәһәрендә эретеп ябыштыручы булып эшләдем. Хәзер ватанны якларга булдым ди ул. Решил давно. Дошло просто сейчас уже, что пора. Из дома просто шел, потом уехал. Жена была удивлена, конечно. Мы там нужны. Оттягивать дальше некуда, просто длится это все очень долго. И если мы долго будем сидеть перед телевизором, просто ждать, что что-то там потом решится кем-то, мы ничего не добьемся. Нам нужно совсем вместе делать одно дело. Ир-атлар әйтүенчә, шалда аларны яхшы каршы алганнар. Бүген поликлиникада чиратсыз медицина тикшерү узганнар. Анкета, автобиография тутырганнар. Дүшәмбе көнне хәрби хезмәткә сайлап алу пунктына 11 кеше килгән. Приоритет отдаем, конечно, более молодым возрастам. Стараемся не более 55 лет, чтобы был. Но если он специалист, он может быть и 60, и до 65. В частности, допустим, водитель грузовых автомобилей или тракторной техники в таком плане. Ел башыннан шалда хәрби хезмәткә контрактны 1000-гә якын кеше имзалаган. Алар арасында Россиядә яшәүчеләр генә түгел, якын чит ил кешеләре дә бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Руслан Бакиров, яңалыклар.
39-нчы комплекста яшәүчеләр ишек алды җыештыручының 35 еллык хезмәте өчен рәхмәт белдергә булган. Өлкән буын декадасы кысаларында алар шулай ук башкаларны да котлады. 39-нчы комплекстагы бәйрәм чарасында безнең төшерү төркеме дә катнашты. Наилә Минхайдарованың көне иртәнге сәгать 3-4 башлана. Халык уянганчы аңа уннан артык подъездны тәртипкә китергә кирәк. Әмма үз уңышының сирен шалылы үзенең бу йортта яшәве белән аңлата. Шуңа күрә эш аның өчен шатлык кына. Ул бу 35 елның ничек узганын сизми дә калган. Жеңел түгел бу эш миңа шады. Мин каркарга жарата торыйм. Интергә жарым кышкыны мен бик әйбәт итем. Жеңел беләм. Минем өчен жеңел булды, авыр түгел. Наилә Минхайдаровага 62 яшь, аның сүзләренчә бераз ял итәсе килә. Әмма йортта яшәүчеләр мондый җыештыручыны җибәргә теләми. Хәзер үз вазифаларын бик яхшы башкарачак кешене табу авыр ди алар. Самый добросердечный человек. Спасибо тебе, родная. Спасибо за все. Аның турында микрорайонның яшьләре дә яхшы фикердә. Лилия Гыйбадуллина әйтүенчә, барысы да чагыштырып беленә. Аларның гаиләсе инде берничә комплексны алыштырырга өлгергән, әмма мондый чисталыкны алар бер тапкыр да күрмәгәннәр. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Озын гомерләр, сау-сәламәт булсыннар, туганнарына исәнлек, саулык. Әлегә Наилә Минхайдарова үзенең эшен дәвам итәргәме яки лаеклы ялга китәргәме икәнен уйласа, үзенең хезмәтен 39-нчы комплекста Гөлнур Имангалиева дәвам итә. Хәзер ул 13 подъездга хезмәт күрсәтә. Ул бирдә инде 5 елдан артык эшли. Мәдүктәгем. Рәхмәт бик зур. Вообще. Хәзер алга таба да стимул бар. Ну, эшлибез әле. Пока көч бер эшлибез. Өйдә утырган нәрсәгә инде онда өйдә соклап. Эшлибез. Пока көч бер эшлибез. Пока көч бер эшләргә кирәк. Шоуларны территориаль идарә үзидарә рәисләре советы исеменнән Мәдинә Мөхәммәтҗанова да котлады. 35 ел менә шушы домның менә определенно шушы подъездында 35 ел бер җирдә эшләргә кирәк бит, менә беләсезме сез. Шундый ни зур вакыт дип әйтим инде, шундый уңганны кирәк әле аның өчен. Аның бөтен кешеләре анарга рәхмәт укыйлар Наилә апага. Исәнлек, саулык аларга. Тем более менә шушы олылар көнендә менә шушы хөрмәтләү мин уйлыйм инде бик тә әйбәт дип. 39-нчы комплекста лаеклы ялга озату яки эшләгәннәре өчен рәхмәт белдерү инде күркәм традициягә үрелгән. Бу шәһәр халкына һәм яшь буынга чит хезмәткә хөрмәт белән карарга ярдәм итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Народный артист России Константин Райкин. 15 октября. ДК «Энергетик». Эй! Пропала искра в отношениях? Пригласи даму в театр!